Hayırlı dostlar, tağla bir tapkırın deşebet, tağın bilinir-bilinmekten uyanıp, irtengi meşakkatlerdi tamamlap, rahatlanıp, severtiyen izgitlikte bizden televizor qarabıslarыбыз. Студиябыз қонақтарының күләслігі бұл рахатлікті тағылы арттырағына түші. Хәзің менен де ортақлашабыз, құрметті тамашашыларыбыз. Бүгін бізде қонақта баянсылар, Башқұртстанның халық артисі Халид Шайхулы һәм оның улы виртуоз музыкант Айнур Фатихов. Хәйірлі ерте, құрметті қонақтарыбыз. Егеттер, бұна біздің тамашашыларыбызға бұна шундай һорау менен мөрәҗәгать иткәйнек. Сәлемет болу өчен иртәне нисек башларга? Һәм нисек башлайһығыз иртәгәҙҙе? Сәлемет болу өчен иртән җырларга кирәк, моң-туңларга кирәк, ләззәт алырга кирәк шушы иртәнге концертлардан. Менә шулай итеп уянырга кирәк иртән. Бұна ашанаға келмейін есегенде, һәд баянсылар иртән тұрып ерімнен башлайығыз. Біз жырламайбыз, біз тыңларға яратабыз. Айнур жырлай, Айнурдың хатта үҙенең альбомы сыҡҡан шулай бит, аудио альбомығыҙ, йырҙар менән. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә лә бына ошондай һорау менән мөрәжәғәт итәбеҙ. Сәләмәт булыу өсөн иртәне нисек башлайһығыҙ һеҙ? Беҙгә 2-95-92 телефон һандарына шылтыратығыҙ. Иң ҡыҙыҡлы Яуапқа. Бына ошондай бүләкте беҙҙең тапшырыуҙың бағыусыһы Иванова тоҡомаһы компанияһы әҙерләне. Шылтыратығыҙ һәм беҙгә бына WhatsApp номерҙарына яҙа алаһығыҙ. Беҙ һеҙҙән SMS яуаптар көтәбеҙ. Шулай итеп, беҙ әңгәмәбеҙҙе дауам итәбеҙ. Беҙҙең алда билдәле баянсылар, гармонсылар, музыканттар тип әйтәйек әйме. Айнур һәм Халид Фатиховтар. Мин егеттәрҙе бына етеп килгән байрамдары менән ҡотлағым килә. Йыл һайын марттың һуңғы шәмбеһен бөтә Рәсәй баян, аккордеон һәм гармоника көнө итеп билдәләйҙәр. Һеҙ етеп килгән байрамығыҙ менән. Рәхмәт. Һеҙ был байрамды билдәләйһегеҙме? Менә шул бәйрәмдә шулай. Шуның өчен мин шундый гармоннар, баяннар тиеп килдек тә инде без җыеп. Юк, абынасынлап та билдәләйһегеҙме? Өйҙәме, эштәме берәй нисек ошо көндө? Билдәләйбез дип, безнең бит көндәлек эшебез бу. Көндәлек байрам. Көндәлек байрам. Безнең өчен бәйрәм, һәр көнне концерт безнең өчен бәйрәм. Һәр көн үзебезнең тамашачыларны күрү, үзебезнең Башкортстан халкын күрү безнең өчен бәйрәм. Без шуңардан яшәрәбез, сәхнәгә үзебез сәхнәдә яңадан яңа юллар ачабыз. Менә шу безнең өчен бәйрәм. Быны мин һәр вакыт һорағым килә. Һеҙ гармонда ла уйнайһығыҙ, баянда ла һәм башҡа төрлө музыка ҡоралдарында. Быны һеҙҙе баянсы тип атау дөрөҫмө, әллә гармонсы типме? Әллә музыкантмы? Мин инде була баян итальянчы дип Айнурны әйтеп бетердек аның. Уйнай белмәгән инструменты юк. Һәләттәре күп инде. Менә аңарга сорау бирегез хәзер. Айнур, һеҙҙе баянсы тип атайыҡмы, әллә гармонсы типме? Баянчы. Баянчы инде. Баянсы. Профессия баянчы. Айнур, бына һин әле булса хәтеремдә 5 яшьтән яңлышмаһам, 4 яшьтән 5 яшьтән сәхнәдә. Сәхнәлә, инде баян артынан үҙеңнең күҙҙәрең генә күренеп торган ваҡыттан алып бит инде хәҙер инде бөтә булган халыҡара конкурстарҙың лауреатыһы бит инде. Ошо юлды һайлауыңа үкенмәйһеңме? Әллә башҡа юл юҡ инеме? Юҡ, бер йыл юҡ иде. Нисек булай? Бына нисектер бына Халид ағай шулай итеп һеҙгә тәьҫир иттеме? Әллә бына ултыраһың, Айнур уйнайһың, бөттө, һүҙ юҡ дигән шундай тойоуҙар булдымы? Ошаҡта әйтәсем килә, ҡаннан бирелгән һәм инде әткә яҡлап битте мин уже 7-8 поколение. Шул барысы да гармончылар, баянчылар булды. Беренчедән минем әткәйнең әтәсе, минем ҡарт инде Фатих ҡарт, Ҡазан дәүләт филармониясына ашҡан кеше. Али Җәмлихановлар, Зифа Басыровалар, Гөлсем Сөләймановлар белән эшләгән кеше музыкант. Аннан кәрсен әткәй китә инде, аннан кәрсен мин, аннан Айнур, Илшат, менә шулай итеп, безнең буыннан буынга килә бу, минем әнкәй бик яҡшы йырчы, алар Оренбур филармониясында эшләп чыктылар инде. Менә шуңа безнең инде теге ғүмер буе килгән җыр, моң безнең өйдә шундай. Башҡаса булыуы ла мөмкин түгелдер. Балалар нисек инде? Өйҙә бер түгел, 2 халыҡ артисы әйме. Өлкән ағай шулай музыкант, композитор бит инде, аранжировщик. Айнурға Хоҙай Тәғәлә үҙе яҙған. Хатта мин беләм, заманында һеҙҙең этегеҙ барны, этегеҙгә хәтлем йырлай инде. 16 концерт беріп қайта тұрған біздің білән. Һеҙҙең менән бергә. Тинчурин театрында 16 концерт эшләде. Быны тамашасыларыбыҙ беҙгә шундай SMS хәбәрҙәр ебәрәләр. Иртән торғас та һыу эсергә кәрәк.
Бутка ашарга? Бутка ашарга емештәр менән кем яратасыр менән дип яталар. Һәм мотлак рәвештә иртәнге зарядка эшләргә тиде. Һәм Күнекмәләр инде. яу йөреп килергә. Без авыр баян күтәрер өчен хәл кирәк бит. Без ит ашайбыз. Аны безгә шалтыратасы киләһе тамашасыбызның кәңәше нинди булыр, бәлки һезгә һорау булыр. Әйе. Тыңлап китәйек. Алло, хәерле иртә, без һездә тыңлайбыз, алло. Һәммәгә танышайык. Тыңлайбыз, һездә тора эфирдә. Кызганычка каршы бәйләнеш. Их, мана. Без әңгәмәне дәвам иттербез, шылтыратырга дип өмет итәбез. Менә мин теге әйтеп килгәне минем битендә исемнәрне әйттегез. Менә Айнурның үзе кеше үзен үзе әйтә алмый ул. Менә әйт, мин әйт, концертка барабыз. Мин халык артисты, мине шулай дип әйтегез дип әйтә алмыйм. Бераз генә үзе барып әйтмәсә шуңа. Айнур 13 яшында 3 тапкыр безнең Россиядә 3 тапкыр международный конкурста катнашып беренче урыннарны алды. 14 яшында Кубок мирга киттеләр. Николай Иванович укытучысы белән Кубок мира Швейцарияга. Анда инде 17 яшьтән алып 37 яшькә чаклы музыкантлар катнаша торган иде. Ул 14 яшьлек малай Юпитер баяны белән баш якына кереп тора. Шунда ул дипломант булып 6нчы музыкант бул җир шарында дип атала инде алай. Шунда исем алып кайтты. Аннан безнең нәрсә конкурсында алтын китапка кертелде Башкортстанга. Менә шундый исемнәр бар инде. Ул бер вакытта әйтмәй, мин үзем аның белән концертка барсам, мин үзем әйтәм инде. Рәхәтләнеп хурланып инде. Әмма безнең телевизор карашларының нинди һорауы я тәкъдиме бар икән. Җавапмы? Алло, без Хәерле һездә иртә. тыңлайбыз. Без һездә тыңлайбыз. Һәммәгә. Hayırlı irtə Respublika, hayırlı irtə Fatih iftar alıb barısalar. Buna hədəyətəğiz irtən nindəy muzikama, hau esumanda, seysumı, yugurumı, настроение күтәрәме тип хұрайығыз. Әгәр дә инде мына мин ишетһәм Fatih iftarның уйнағанын, бөтә хәстәрләрем юкка сыга, бөтә кайгыларым юкка сыга. Бөтә эшләрдә ташлап мин уларны тыңлай башлайм. Уларга рәхмәт. Атайлары Казан филармониясының асуга карамастан Казанга китмәгәннәр башкалар шикелле республикабызны хатып. Бында калдылар. Бөтә республикага настроение бирәләр, кайф күтәрәләр. Рәхмәт. Гаиләләрендә бәхет теләйбез. Рәхмәт. Һез кайдан булдыгыз? Кем булаһыгыз исемегез? Танышмадык бит. Агай булам, файлагай. Кем? Аңламай калдык. Файлагай. Бик зур рәхмәт. Нинди матур теләк булды сынлап та. Иртә безгә җавап та булды, һезгә теләк тә булды. Менә ул теге бер кайда китмәү дигән ул чынлап та без инде бер генә семья калдык. Элек бар иде Шамил Хамайнуров, Әйе. безнең белән эшләдек, гомер буе бергә эшләдек. Ул калды. Хәзерге көндә без калдык та Фәдис Ганиев калдык. 3 семья калдык без Башкортстанда. Калганнар китеп бетте. Ни өчен без үзебездә калдык? Без үзебезнең илебезгә тагыры, үзебезнең Башкортстаныбызны яратабыз. Чөнки үзебезнең халкыбызны яратабыз, үзебезнең авылыбызны, үзебезнең туган су кереп йөргән елгаларыбызны яратабыз. Үзебезнең тамашачыбызны яратабыз. Без шуның өчен яшәйбез. Мин бәләкәй чактан хыялланып үстем. Мин шушы филармониядә үссәм, Ридик абыйлар кырында, Әхмәт Гайнетдин кырында уйный ятсам ярар дип хыялланып. Эргәләрендә басып торган Хыялланып үстем. Шуннан инде килгәчтән мин үз илемдә үземне күрсәтергә тиешмен. Мин исемнәр алырга тиешмен. Үземнең укытучыларыма күрсәтергә тиешмен. Үземнең классташларыма, авылдашларыма, райондашларыма үземне шунда күрсәтергә тиешмен дип үсәм бар дип хыялландым. Һәм бuna ашы хыяллар тормышка аштыла бит инде. Читкә китеп әйтәләр, чит җирдә солтан, үз җирендә алтан дип әйтәләр. Ну, алай һәркем үзенә урын таба алмаган кеше тегендә дә алтан булырга Әйе. мөмкин. Шулай. Без монда Аллага шөкер үзебезне солтан дип хис итәбез. Үз илебездә. Был тап шулай, ни өчен дигәндә бuna һезнең гаилә сәхнәгә сыгып батып тору менән инде кулдарыгызга баян алу, биттәрегездә шул тиклем ихлас елмаю, һезне бuna ошо елмаюыгыз, ихласлыгыгыз халык тамашасы белән бәйләй дә инде. Һезнең бuna оштай мөләйимлегегез үзенә тарта, талантыгыздан башка талант турында инде һүздә юк. Шуга аерым рәхмәт һезгә. Бына минең колымда Айнур һезнең иң бәләкәсе шы гармунмы? Тальян. Тальян. Тальян дип атала. Уская. Әйе, услык кына шулай дип тотты. Ә ничек уйнарга һуң? Уйнап каратагыз. Әйдә.
Ай Алла. Бұл енді оны Талиян болды. Бұл да Мына сада Итальян. Уйнап көрдік шулай. тауыштарын неште хайны? Бұларны менің әнкенің әнесі Оренбургта Узгомбарның Оренбург филармониясында эшләде. Атаклы баянчы мастер Өлфәт Хамидуллин. Аны белмәгән кеше юк. Ул Әлфия Абзалова, Ислам Шакировлар да баянчы булып эшләгән кеше. Монда Фәридә апа белән эшләгән кеше. Менә шушыларны ул эшләп бирде. Нисә ел бына ошо Ул миңа эшләп биргәне, Айнурга 4-5 яш булгачтан бәлки уйный башлаган иде. Шуннан керсен мин аны инде мен әйтәм миңа ярар мен балайда күренермен. Айнур шуның белән күренеп үстен әле дип, ул шушы 5 яшыннан шулар уйнап үсте инде ул. Һәм уйнал улай еңелрәк ишетте. Ох, рәхмәт. Бuna эссезсеңдә иштәйин дип харысын. Бuna иртәнге сәгатьләрдә Мин башта Айнурның бармактарына карап утырдым да әйтәм. Ул шундай бармаклармен нисек итеп бәләкәс кенә Итальянда уйныйдыр. һәрберһенең үзенең тавышы. Рәхмәт. Нисә ел бuna ошо Талияндарға? Икенче елдан тәнегә. Егетләр, абына бөтә Итальяндарда ла уйнатып һеҙҙән каранык. Абына һеҙ бына безнең экрандар янында ултырган зур баяндарда уйнатып безнең тамашасыларга бүгін иртәнге шундай дәрт йөрәктәрен тулатырлык көс бирге килә. Көс бирә килә нигезен Әйдәгез, дигәндә. рәхмәт итегез. Безнең телевизор караучыларыбыз әйтеп үттеләр бит инде. Әгәр дә мәгәр Фатиховтар гаиләһеннән баян моңдарын ишетһәм, иртәм хәерлерәк, күңеллерәк булыр. Абына безнең егетләребез әзерләнгән, әйдәгез Фирдәт агай үтә безнең бүгенге бәйгебезнең еңүсен билдәләйек. Һеҙҙеңсә кемде билдәләргә мөмкин? Әйтәһегеҙме? Минең уемса бына иң аҙаҡ һорау биргән телевизор караучыларыбыз яңылышмаған Фаил булды. Ахырын тигәндә һорауга яуап кайтарды, теләген дә әйтте. Ә һин кемде уйлайһың? Мин һеҙҙең һүҙегеҙгә ҡаршы килә алмайым һәм һеҙҙең менән ризалашам. Фаил ағай, беҙ һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Һеҙ бына ошо бүләкте беҙҙән телеүҙәктән килеп алығыҙ. Яраймы? Беҙ һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Һәм беҙҙең егеттәр әҙер, шулай бит? Әзербез. Аха, әйҙәгеҙ, башланыҡ.
Бик рәхмәт һеҙгә. Бына ашлай ҡулдарығыҙға күҙ эйәрмән, иртәләргә, көндәргә хәйерле һәм уңышлы булһын. Тамашасылар һеҙҙе һәр ваҡыт яратып торһондар. Һәм сәләмәт булығыҙ. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасыларыбыз. Гел бәйрәм белән үтсен көннәре. Амин. Хөрмәтле тамашасыларыбыз, бына шундай байрам менән һәр бер көнөгөҙ үтһен. Сирҙән түгел, тик моңдан, яҙҙан һәм һөйөүҙән тулаһын йөрәгегеҙ. Беҙ Фирдәүс Ғариф һәм Ләйсән Тимербулатова һеҙҙең менән киләһе шаршамбыға тиклем хушлашабыҙ. Иртәгә һеҙҙә шул ваҡытта Ришат Миндияров һәм Гүзәл Ишкинна сәләмләр. Һау, сәләмәт булайыҡ. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар. Һау булығыҙ, дуҫтар.